Hayırlı kеш, efirde yanılıklar, studiyada men Римма Авзалова бүгінгі шығарылыштан. Cumhuriyet günün müslimliler zorlap bilgilep ötті. Яңа объектлар açıldı, aldınğılar hürmetlendi. İl azatlığı hem tınışlıq üçün Afgan Şumayız Şaripov yurtuna istelik toktası koyuldu. Tradisiyon avgust kengəşməsi məğarif xizmətkarları bilim sıfatın kötərüünün usullarını izləyib. Hazır әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак Муслим Республика көнен зурлап билгеләп үтте. Бәйрәм төрле чараларга бай булды. 4-нче чакырылыш Муслим муниципаль район советы сессиясында якташыбыз язучы Факил Сафинга Муслимның мактаулы гражданинның исеме бирү мәсьәләсе каралды. Депутатлар әлеге тәкъдимне бер тавыштан хуплады. Ел сайын республика көне алдыннан хезмәткә Дон скверындагы фоторәсемнәр яңартыла. Әлеге чара традициягә әйләнде һәм район халкы бу көнне дулкынланып көтә. Тулырак алдагы сюжетта. Хезмәткә Дон скверында һәр өлкәннең, һәр тармакның алдынгыларының фотосурәтләре урын алган. Алар арасында төзелеш, мәдәният, спорт, мәгариф, сәламәтлек саклау өлкәсендә хезмәт куючылар бар. Һәр кайсы үз эшенең устасы. Татарстанда яшәүебез белән горурланабыз. Башка регионнарга да үрнәк булырлык күп эшләр башкарыла, диде район башлыгы Альберт Хужин яңартылган скверны ачу тантанасында. Ел дәврендә үзен күрсәткән һәм инде менә почетка лаеклы кешеләребезне без ел сайын менә шулай бер елга шул почет тантасына сурәтләрне ләбезәйме. Без инде әйтәсем килә. Сезгә бик зур рәхмәт хезмәтегез өчен. Biz indi sizin bilen gururlanabız. Benim için kötülmeyen haliydi. Çünkü doğan yaktan nersedir ümit itiyor. O bütünlüğü orumsuz. Etiyeni doğan yaktan soylap olmuyorlar. Doğan yakkada etiyeniye de yerden bitiyor. Kuldan kilgen şahlarga şefkatli kursetu, iyilik kursetu. Ol her kimin buruşu. Müslümin de ol her vakitte aşağı yemli bulsun, matur bulsun. Min de emine şu maturlukka biraz ölüşkürt olsam bik baketli bulur idim. Хезмәт алдыңгыларының рәсемнәре ел дәвамында Муслимның үзәгелешен бизәячәк. Фотосурәтләр скверда урын алган райондашларыбыз ихластан горурлануларын белдерде. Бәләкәй генә өлешемне күреп бәяләгән өчен мин бик зур рәхмәтлемен. Бу алда да тагын да ныграк эшләргә, тагын да зуррак уңышларга ирешергә иттәргеч булып торыр дип ышанам. Алдыңгылар аллисы ел сайын bu şulayık bizim için zor vakıga. Kişi bit özünün ismin baribir halk tanımını tili. Niş desek de biz baribir kanaat eğer de bizim tanısalar. Şuna göre bunu bik gerekli bir dip sanıyorum. Ol maqtav kağızı nide yatayında, üstel üstünde yata. Lakin bit bunu ütken bir kişi, qaytkan bir kişi qarayı. Bik gerekli bir kişi işlegeç onu halk bilirge tiyiş. Фидакыр хезмәт куючы райондашларыбыз шул рәвешле хөрмәтләнде. Әлеге чаралар хезмәт кешеләрен алга табада намуслы эшләргә дип яңа идеяларга рухландырып торсын иде. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе. Республика көнендә 2 объект кулланылышка тапшырылды. Спорт паркында памп-трек майданчыгы ачылды. Парклар һәм скверлар программасы нигезендә спорт паркының быел 2нче чираты төзелде. Быел памп-трек майданчыгы эшләнде һәм кулланылышка тапшырылды. Салавыз Мухан авылында исә мәктәп кулланылышка тапшырылды. Мәктәптә хөкүмәт программасы нигезендә капиталь ремонт үтте. Тантаналы чарада район башлыгы Альберт Хужин, Татарстан Республикасы буенча медицина-социаль экспертиза баш бюросы җитәкчесе Ригель Низамов катнашты. Альберт Робертович сәламәт тормыш рәвеше алып барырга, спортны яратырга чакырды. Әле мондай палм-треклар зур шәһәрләрдә генә бар имеңчә. Зеленодольскида, Казанда, Чистайда шуның ише шәһәрләрдә генә һәм инде беренчеләр булып менә шундый районнар, район үзәкләрендә инде бездә ясалды. Спорт мәктәбенә йөрүче Динә Кашапова җитәкчеләргә рәхмәт әйтте. Яшчалы шәһәрнең Батут үзәк директоры Олег Маскаев балаларга мастер-класс күрсәтте, инструктаж үткәрде. Это очень хорошее начало для развития во всех видах спорта, связанные с самокатом, BMX, ролики и другие виды спорта, которые требуют обучения в скейт-парке. Салавыз Мухан авылында капиталь ремонттан соң мәктәпне кулланылышка тапшырдылар. Кунакларны шәкшәк, якты йөз белән каршы алдылар. Укучылар төзүчеләргә, җитәкчелеккә рәхмәтләрен шигырь юллары аша җиткерделәр. Тырышып укырга вәгъдә бирделәр. Hayırlı gün җитәкчеләр, алтын куллы төзүчеләр.
Bayramga keluvchilar. Район башлыгы Альберт Хожин президентыбызга рәхмәтле булуын белдерде. Бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә безнең җитәкчелегебезгә, президентыбызга, бу мәктәпне ремонтларга безнең федераль акчалар, республика акчасы 28 миллион ярым акча керде. Һәм инде бик зур рәхмәт әйтәсем килә шул акчаларны тиешенчә кулланып, инде җирен җиткереп, менә Илшат Илгиз, сезнең командагызга Ремонт эшләрен башкарган Таткоммунжил сервис җитештерү берләшмәсе генераль директоры Илшат Нурихматовка җәмгыять хезмәткәрләренә рәхмәт хатларын тапшырды. Татарстан буенча медицина социаль экспертиза баш бюросы җитәкчесе Ригель Низамов, тарихчы Альберт Борханов та тәбрикләүләрен җиткерделәр. Мәктәп, яңа мәктәп, әйбәт, ләкин безнең бер проблема бар татар авылларында. Ул бөтен Россия буенча инде ул демография проблемасы. Балалар әз, укытучылар бар, эш бар. Ләкин демография проблемасы. Без демографияны күтәрмәсәк, безнең перспектива милләтнең юк. Милләтне үстерү өчен безгә демография эш урынында табыла, телне дә сакларга була. Ләкин балалар булмаса, милләтнең киләчәге юк. Тукай районы башлыгы Фаил Камаев яшь чагында Салавыз Мухан мәктәбендә хезмәт куйган. Ул мәктәпкә теннис өстәле, башлангыч класс укучыларына портфельләр бүләк итте. Безнең инде федераль программа нигезендә мәктәптә бик күләмле эшләр эшләнде, тәрәзәләр алмашынды, ишекләр алмашынды. Түшәмнәр ремонтланды, стеналар штукатурланды, идәннәр яңадан стяжка җәелеп, плиталар җәелде. Гомумән мәктәптә тулаем зур эшләр башкарылды. Мәктәп сүтеп җыелды дип әйтсәң дә инде бик ялгыш булмас. Мухан мәктәбендә бер төбе астында балалар бакчасы, клуб, китапханә, почта бүлекчәсе, фапта урнашкан. Мәктәптә укучыларның бик аз булуы һәм киләсе уку елында 1нче класска гомумән бер бала да кермәве генә борчу тудыра. Найля Саляхова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Бертеклек узаклы культуралар шәшелгән мәйданның 88%-ында урып җыю төгәлләнгән. Икмәкнең һәр гектары 38 центнер уңыш бирә. Көзге культураларның гектар биреме 43 центнерны тәшкил итте. Язгы бодай һәр гектардан 36 центнер, арпа 38 центнер уңыш бирә. Рапсны урып җыя башлаган хуҗалыкларда бар. Рапсның гектар биреме 26 центнердан тәшкил итә. Кичә Август Муслим агрофирмасы бертеклек культураларны урып җыюны төгәлләп, район башлыгына яңа уңыштан пешерелгән икмәк кертте. Август Муслим компаниясы 22 елның бертеклек культураларын урып җыюны тәмамлады. Көзге бодайдан уртача 46 центнер алдык, арпадан 59 центнер, язгы бодайдан 46 центнер. Әлеге көндә рапсны сугабыз 24-25 центнер белән килә. Урып җыю белән бер рәттән көзге чәчүдә бара. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән 31 августка алынган мәгълүматларга караганда көзге чәчү районда 6200 гектарда башкарылган. Бу көздән чәчеләсе мәйданның 46,3% дигән сүз. Дәвам итәбез. Республика көн уңаеннан ярминкә гөрләде. Ярминкәдә авыл хуҗалыгы продукциясе белән бергә кием-салам, көнкүреш товарлары да тәкъдим ителде. Ярминкәдә Наиля Салахова йөрде. Ярминкәдә нигездә халыкка авыл хуҗалыгы продукциясе тәкъдим ителде. Теләгән кешегә терлек ите, фермер Ирек Хамадишиннан ысланган, яңа суелган каз алырга була иде. Сөт һәм сөт продуктлары, казылыклар, бал, җиләк-җимеш үсентеләр дә күпләр күңеленә хуш килде. Безнең инде ярмаркалар тагын да күбәячәк. Көз көне Муслимда да булачак. Шулай ук безнең Чаллы шәһәрендә 2 атнага бер сентябрьнең 20-сеннән башлансак ярмаркалар. Май, июнь айлары салкынчарак булса да, Аллага шөкер, Аллага Тәгалә нигъмәтләрен бирде. Кортлар үсеп киттеләр бик яхшы. Һәм бик күп баллар алдык. Аллага шөкер, ипиләр мул булды быел. Татарстан Республикасы көне ул гадәти бәйрәм генә түгел. Телебез, милләтебез, аның яшәеше һәм киләчәге өчен җитәкчеләребезнең зур тырышлыгы белән булдырылган бәйрәм. Ярминкәдә кирәк-ярак кына алып калмыйсың, күптән күрешмәгән дустанышлар белән очрашасың, хәл-әхвал белешәсең. Бүген белгәнебезчә бик матур бәйрәм инде. Бигрәк тә безнең Татарстаныбызның күп милләтле халкына, татарларга, бигрәк тә Татарстан Республикасы көне рәхәтләнеп татарча сөйләшә торган көн, татар телебезнең сакланып калганына сөенә торган көн. Бу ярминкәләр инде һәр муслимле өчендә, һәр кем өчендә күңелле. Анда беренчедән әле ярминкәдә дусларны очратабыз, үзебезнең элеккеге таныш белешләрне күрәбез. Менә шул үзенчәлекләре шул бар инде. Көннең кояшлы булуы, күңелле музыка уйнап торуы да бәйрәмгә ям өстәде. Ярминкәдә азык-төлектән тыш зур ассортиментта үз һәм аяк киемнәре, хуҗалык кирәк-яраклары сайларга мөмкинлек тудырылган иде. Райондашлар канәгать калгандыр дип уйлыйбыз.
Найля Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесі. Муслим ауылында Афган соғышы ветераны Майыс Шарипов яшәгән йортка илмә токта куелды. Чарада район башлыгы Альберт Хужин, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының төбәкчеләр белән эшләү комитеты рәисе Альберт Борханов, хәрби комиссар Дашгин Гасанов, Муслим, Тукай, Сарман, Минзәле, Актаныш, Азнакай, Баулы районнарының локаль соғыш ветераннары катнашты. Армия хезмәтен Майыс Шарипов шофер булып Афганстанда үтә. Чираттагы рейста аларның колоннасы ут астында кала. Майыс каты яралана. Солдатны коткару өчен табиблар барсында эшли. Әмма катлаулы операция ясарга мөмкинлек булмау сәбәпле снаряд кыйпылчыкларын чүпләп бетерә алмыйлар. Бүген дә бу тимер кисәкләрен Майыс үз тәнендә йөртә. Хәрби бурычын үтәгәндә күрсәткән батырлыгы өчен Майыс Шарипов Кызыл Йолдыз ордены белән бүләкләнә. Чарада чыгыш ясаган һәркем батыр афганчының тыйнаклыгын, сабырлыгын билгеләп үтте. Мәктәптә үк төгәл фәннәрне үз иткән егет 1998 елда Казан дәүләт авыл хуҗалыгы академиясын тәмамлый. Бу вакытта ул район пенсия бүлегендә эшли. Яңа шартларда эшли башлаган бүлекнең нигезен салучыларның берсе була. Җитәкчесе Фәрида Ганиева Майысның һөнәри осталыгын ассызыклады. Майыс Мулахметович у нас действительно заслуживает большого уважения, так как он является не только у нас афганцем, да, но еще и он хороший специалист. И сегодня мы чествуем его и поздравляем, и говорим, это заслуженная его награда. И в свое время, сделав один шаг правильный в молодости, отдать долг Родине, и след остается надолго. Шариповлар үз көчләре белән йорт салып чыккан. Алар яшәгән первые урамында төзекләндерү эше бара. Район башлыгының урамыгызга каты өслекле юл җәелү бүләк булсын дигән сүзләрен чарада катнашкан Майысның урамдашлары да хуплап кабул итте. Нәрсә ул Афган сугышы, нәрсә өчен алар сугышканнар, нәрсә ул патриотизм. Бу бик мөһим. Бүгенге көндә менә без инде күренеп торабыз, дөньялар таныш түгел, һәм инде менә шундый алар да кайчандыр яшь 21-20 яшьлек җегетләр булганнар, һәм инде алар ул вакытта ук безнең ил өчен дип, Россия өчен, Советский Союз өчен дип каннарында түккәннәр, һәм инде менә аларны исән чагында шундый токталар ачу, исән чагында аларны хөрмәтләү бу инде бик кирәкле әйберләр. Бу көнне батырның күп санлы бүләкләренә бөек җиңүгә 75 ел медале дә өстәлде. Үзе дә Афган утын кичкән Альберт Борханов та бер төркем Афган сугышы ветераннарын бүләкләде. Локаль сугыш ветераннарының район иҗтимагый оешмасы рәисе Данил Госманов Майыска токта ачуның игәнәчесендә атады. Ул, дөресрәге, алар Майысның терәлеп торган күршеләре Кадрия һәм Илгиз Исламовлар. Майыс Шарипов инде ул безнең өчен бик хөрмәтле. Минем үзем өчен инде мин кайсы гына мәктәпкә барсам да, кем белән генә очрашсам да, мин инде Майыс Мулахметович белән һәр вакыт горурланам. Чөнки ул безнең районда бүгенге көндә яшәүче бердән-бер Кызыл Йолдыз ордены кавалеры. Аның батырлыгы инде безгә шиксез горурлык бирә. Әлеге чараны оештыруда безгә зур игъанәчелек күрсәтте Майыс Мулахметовичның күршесе Кадрия Яхфаровнага. Biz аңа бик зур рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Менә бу мемориал токта, һәммә токталар кую, әле ул беренчедән хөрмәт булса, безнең сугышчан дусларыбызга, аның икенче ягы бар. Безнең яшьләребезгә патриотик тәрбия биреп тора. Без үзебез шушы үзебезнең бирлегебез белән, бердәмлегебез белән яшьләргә тәрбия бирүдә нинди дә өлеш керсәк инде, менә шу чаралардан без бик шат булып кайтып китәбез инде. Лайыклыларны исән чагында безнең арада булганда хөрмәтләргә кирәк. Аларның батырлыклары башкалар өчен матур үрнәк. Римма Авзалова, Мөнира Арсланова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Муслимда Бердәм Россия көне үтте. Бердәм Россия көне проекты кысаларында Татарстан Республикасы Дәүләт Совет рәисе Бердәм Россия партиясының төбәк бүлеге секретаре Фәрид Мөхәммәтшин килде. Аны район башлыгы Альберт Хужин һәм Татарстан Республикасы буенча медицина-социаль экспертиза баш бюросы җитәкчесе Ригель Низамов озатып йөрде. Кунаклар иң элек балалар сәнгать мәктәбенә килде. Биредә мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит акциясе кысаларында беренче сыйныфка баручы 20 балага мәктәп кирәк-яраклары тутырылган рюкзаклар тапшыру тантанасы булды. Моннан тыш җәйге чорда район оешма предприятиеләрендә хезмәт куеп, җирлегебезне төзекләндерүгә зур өлеш керткән 11 балага район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Я иду в школу. Мне очень хочется в школу. Мне купили новую одежду.
подарят рюкзак, то есть уже подарили. Там краски, карандаши и фломастеры. Һәр җәй көнне республикада мәктәпкә ярдәм ит акциясе оештырыла. Безнең районда актив бу акциягә катнаша. Һәм инде бу акциядә безнең 100дән артык балага һәр вакыт ярдәм күрсәтелә. Менә бүген дә инде 21 класска барасы укучыбызга без инде Бердәм Россия партиясе дәүләте белән берлектә матур портфельләр таратачакбыз. Бу балаларга бик күңелләр начар дип беләбез, чөнки балалар мәктәпкә кирәк бөтен әйберләрдән дә тутырылган. Республика тарафынан финансланучы безнең ишегалды программасы ярдәмендә Мөслим авылының Тукай урамындагы күп фатирлы йортларның ишегаллары төзекләндерелде. Эшне Автострой җәмгыяте башкарды. Бердә машиналар кую урыны ясалган, җәяүлеләр өчен тротуарлар җәелгән, балаларга уен мәйданчыгы эшләнгән. Тукай урамындагы ишегалдында Фәрит Мөхәммәтшинны районыбызның 4 фольклор ансамбле каршы алды. Шунда ук сәнгать мәктәбе педагогларының кул эшләреннән күргәзмә, китап күргәзмәсе балалар өчен аквагрим эшләде. Фәрит Хайруллович бүгенге очрашуның Мөслимдә узуының очраклы булмавын билгеләп үтте. Монда Мөслимдә тырыш халык яши. Бердәм халык яши. Үзен яратып кына калмый, үзен дәрәҗәсен күтәрә. Хезмәте белән, эше белән шулай иттереп сезгә республикага менә шу үсешенә киткән өлешегез өчен бик зур рәхмәт. Чарада Автострой җәмгыяте генераль директоры Анатолий Растиловка район башлыгының рәхмәт хаты тапшырылды. Җавап сүзе итеп, ул районның матурлыгын, төзеклеген сакларга чакырды. Тукай урамындагы күп фатирлы йортта 46 ел гомер итүче Зинфира Әхмәдиева президентка рәхмәтен җиткерде. Үзебездән тора күп нәрсә, үзебездә бу матурлыкны саклап, агачларны сындырмыйча, чәчәкләрне җылкымыйча, матур итеп, кунлыкларга, балаларга тәртипле итеп, уйнарга, өйрәтергә, әйтеп торырга бу инде әти-әниләрнең, әби-бабаларның бурычы дип уйлыйм. Шуның өчен саклыйк, бергә булыйк, бердәм булыйк, рәхәт яшик. Ишек алдындагы төзеклектән, уңайлыктан йортта яшәүчеләр дә бик канәгать. Матур итеп ремонт ясадылар, менә бөтенесенә эшләгән кешеләргә дә рәхмәт, ярдәм биргәндә рәхмәт, хөкүмәтебезгә рәхмәт. Төрле афатлардан сакласын Ходаем, сау-саламат кына булыйк, илләр тыныч булсын, илләр тыныч булсын. Без дә билет сау-саламат кына булып рәхәтен күрәбез. Бердәм Россия көне Зифа Басыйрова исемендәге район мәдәният йортында дәвам итте. Сөйләшүне Фәрит Мөхәммәтшин алып барды. Ул кунакларның очрашудан бик канәгать калуларын җиткерде. Шатланып әйтәсем килә, бик рәхмәтле, канәгать булып очраштым, күрештем, халык белән аралаштым. Күбесе рәхмәт сүзен әйттеләр. Менә әйтик, республика җитәкчелегенә президенттан башлап, Рустам Нургалиевичка бу программаның ишегалларын тәртипкә сала торган программаларын бик матур иттереп оештырганнар. 10 миллионнан артык акча кергән. Халык рәхмәтле, җырлар җырлыйлар. Без монда хәзер менә туганнар кебек күп милләтле район, менә шушы кич белән матур урамыбызда очрашабыз, бәйрәм итәбез диләр. Күп милләтле республикада менә шулай аңлашып, бер-береңә ярдәм итеп, халык яшәсә, хезмәт итсә, бу уңышлар өчен база, бу фундамент әйберләре Мөслимдә аны уңнап матур иттереп эшлиләр. Бердәм Россия көне проектының Татарстан төбәк бүлеге координаторы Разия Садыкова Мөслимдә бу көнне 8 мәйданчыкта эш оештырылуын билгеләп үтте. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының гражданлык хәл актларын теркәү бүлеге җитәкчесе Гөлшат Нигъмәтуллина районда аерылышучылар саны белән гаилә коручылар санының тигезләшүенә басым ясады. Бу процедураның электрон рәвештә башкарылуы да гаиләләрнең тиз таркалуына бер сәбәп булып тора, диде ул. Район башлыгы Альберт Хужин районның федераль, региональ һәм республика программаларында актив катнашуы турында сөйләде. Созданные в райцентре селах парки отдыха, детские и спортивные площадки, благоустроенные дороги, уличное освещение, водные линии, которые реализуются по разным программам развития, делают жизнь в районе намного комфортнее. В связи с этим, уважаемый Фарид Хайруллович, выражаем через вас огромную благодарность президенту Республики Татарстан Рустаму Нургалиевичу Минниханову, Государственному совету и Кабинету министров. Большое спасибо от всех муслимовцев за регулярную помощь и внимание нашему району. Игеннәрегез бик матур, комбайннар эшли, урып, җыеп, матурына иттереп, кышка кирип китсәк, минем уйлавым буенча, ниндидер үзенчәлек рекордлар бу мәсьәлә буенча сезнең районда да булыр.
Алда яшаучы халыкка рәхмәт, хезмәт өчен бик зур рәхмәт. Нигә дигәндә, алар менә җирдә яшәп, дөньяның тормышын тәмин табып рәхмәтлеләр. Алар бит күрәләр. Ничек тирәк күрше яши, ничек республика җитәкчелеге, үзенең район җитәкчелеге ничек эшлиләр көнен-төнен аларның көченә таянып. Соңыннан бер төркем райондашыбыз актив эшчәнлекләре өчен Бердәм Россия партиясе төбәк бүлегенең мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Римма Афзалова, Наиля Салахова, Динар Нуртдинов, Динар Мингазов, Муслим телевидениесе. Район мәгариф хезмәткәрләренең традицион август киңәшмәсе узды. Аның темасы цифрлаштыруга күчү һәм федераль дәүләт белем бирү стандартларының гамәлгә ашыру шартларында белем һәм тәрбия бирүнең сыйфатын күтәрү. Киңәшмә эшендә район башлыгы Альберт Хуҗин һәм Татарстан Республикасы фән һәм мәгариф министрлыгы вәкиле Лилия Сәхбиева катнашты. Конференциянең пленар утырышы юбилейларын билгеләп үтүче лаеклы ялга китүче педагогларны хөрмәтләүдән башланды. 17 ветеранга быел алмашка 5 яшь белгеч кайтты. Аларның берсе гимназиядә физика укытачак, берсе баланлы мәктәбенә инглиз теле укытучысы итеп билгеләнгән, өчесе район үзәгендәге Күбәләк балалар бакчасында тәрбияче булып эшләячәк. Елабужский институт Казанского федерального университета бетердем. Быелны Муслим гимназиясына кайтачакмын, физика һәм математика укытырга. Минем семьяда әбекә укытучы иде, Әлфия ул Тойгилдә укытты. Татар теле һәм әдәбиятны. Мин практиканы үттем берсе Муслим гимназиясендә, икенче практика мин булып Татарстан мәктәбендә, чөнки мен даже физиканы бер ел укыттым инде. Мин укыдым Елабугда и Татарстанда укыттым да. Башлангыч мәктәбендә автомобильләштерү түгәрәк алып барам. Без анда күбрәк инде кечкенә балалар белән башта конструкторлар белән эшлибез. Балалар бакчасында безгә килеп кушыла инде. Алар да конструкторлар белән эшлиләр һәм шуннан инде үзләре нидә булса төзергә өйрәнә башлыйлар. Аннары теләге булган балалар инде безнең тарталалар уйлап табу буенча аларга мин кайберләренә киңәш бирәм, кайберләренә киңәш бирмәгән очракта да апа безгә менә шушындый әйбер кирәк иде бит өйдә диеп, үзләре килеп сорыйлар инде. Әйдәгез балалар, әйдәгез проектны төзеп карыйбыз, уйлап карыйбыз, бу әйберне ясап буламы икән, нинди материаллар кирәк микән дип уйлыйбыз. Балалар үзләре дә тәкъдим итәләр. Район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хәбибуллинаның доклады муниципаль мәгариф системасы үсешенә багышланды. Җитәкче узган уку елына җентекле анализ ясады, алдагы чорга конкрет бурычлар билгеләде. Яршаулы дәүләт педагогия университетының өстәмә һөнәри белем бирү институты методисты Елена Гыймазова яңартылган стандартлар белән таныштырды. Башлангыч сыйныфлар укытучылары Зөлфия Галимарданова һәм Алсу Зиязова чыгыш ясауның үзенчәлекле ысулын файдаланды. Залда утырышулар укучы сыйфатында аларның эш алымнарын практикада күрсәтүдә катнашты. Гимназия укытучысы Айрат Шарифуллин киңәшмәнең темасын тулырак ачып, гимназиядә цифрлаштыру барышы хакында сөйләде. Республика мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәгариф бүлеге әйдәүче консультанты Лилия Сәхбиева Муслим районы өчен узган уку елы уңышлы булды дип билгеләп үтте һәм милли мәгариф өлкәсендәге уңышларны да аз сызыклады. Министрлык вәкиле яңа уку елында булачак яңалыкларга тукталды. Туган телне укыту һәм үстерү буенча Муслим районы укытучылары республикада әйдәп баручылардан. Татар теле һәм әдәбияты укытучыларының методик берләшмәсе республика укытучыларына үрнәк булып тора. Татар теле һәм әдәбиятыннан электрон дәресләр кулланмасын беренчеләрдән булып эшләгән һәм мәгарифне үстерү институтының иң яхшы кулланма дигән рецензия алган туган тел укытучылары хезмәт итә районда. Бүген дә укытучыдан да абруйлы һөнәр юк, диде район башлыгы Альберт Хуҗин. Ул мәгариф өлкәсенә зур ярдәм өчен республика җитәкчелегенә һәм фидакар хезмәтләре өчен педагогларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Конференция үз эшен резолюция кабул итү белән төгәлләде. Соңыннан бер төркем хезмәткәрләргә республика һәм район дәрәҗәсендәге бүләкләр тапшырылды. Мөнира Арсланова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Ялгыз калган ярдәмгә мохтаҗ өлкәннәрне үзенә сыендырган үзенчәлекле йорт бар. Әлеге йорт яныннан берәү дә ваемсыз гына уза алмыйдыр. Муслим картлар һәм инвалидлар йорты турында бара сүз. Биредә өлкән яшьтәге 50 кеше тәрбияләнә. Картлар йорты төзелүгә 1 августта 30 ел тулды. Теманы Гөлназ Җәлилова дәвам итә. Интернат йорт үзенең юбилеен Мизгел яшьләр үзәгенең мәһабәт залында тантаналы шартларда каршылады. Хезмәткәрләрне һәм ветераннарны Татарстан Республикасы хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрының беренче урынбасары Рөстәм Вәлиуллов, район башлыгы Альберт Хуҗин котлады. Вы оказываете помощь людям, которые нуждаются именно в вас. Они от государства ощущают помощь именно от ваших рук, от вашего внимания, от вашего участия.
Еще раз огромное вам слова благодарности. Также хочется сказать слова благодарности ветеранам, да, за то, что они смогли сохранить эти традиции, смогли передать уже новым сотрудникам. Бек сүйіндірем, мен енді 95 жылдан бері ішлеймін деп роликтар болдаймын. Сіз енді 16 жыл парламент біздің ішлесем, шоң көремін, значит, тегі стабильный коллектив, бір түсті не болаш, өзіңіздің традицияларыңызны өзіңіз ясап, шул традицияларны һәр вакыт яхшылатып, матур иттереп эшләп киләсез. Картлар һәм инвалидлар йорты 1992 елда Рауль Мөхәммәтов җитәкчелегендә яңадан төзелә. Шушы елдан башлап картлар йортындагы өлкәннәребезнең яшәү һәм сәламәтлекләрен кайгырту өчен уңайлы шартлар барлыкка килә. 2006 елдан башлап интернат йорт белән Гөлнар Шакриянова җитәкчелек итә. 30 еллык бай тарихы булган картлар һәм инвалидлар йортының иң зур байлыгы аның бар йөрәк җылысын биреп, зур тырышлыгын куеп, хезмәт куеп эшләүче хезмәткәрләре. Безнең учреждение эшләренә башка оешмалардан аерылып тора. Сәгать сыман бер туктаусыз эшли, яллары, төннәре юк. Биредә социаль хезмәттән файдаланучы өлкәннәр өчен барлык шартларда тутырылган. 30 кешедән торган коллектив караучысы булмаган 50 ялгыз кешегә хезмәт күрсәтә. Учреждение республикада хезмәт күрсәтү буенча башка шәһәр интернатлары рәтендә беренче бишлеккә керә. Мин Мөслим картлар һәм инвалидлар интернат йортында 5нче елымны эшлим. Бу оешмага килгәчтен мин инде монда эшләгән кешеләрнең хезмәтен күреп таң калдым. Чөнки шул хәтле үксез дөньяның гел караңгы ягына күргән кешеләрнең шул хәтле игътибар белән карауларына, аларга чын күңелдән үзләренең туганнары кебек әби-бабайларга эндәшүләрне минем өчен бер караганда шаккаткыч вакыйга булды. Бүләкләргә, рәхмәт сүзләренә, мактауларга бай булды кичә. Мактамаслык та түгел, коллектив хезмәткәрләре ел әйләнәсе хезмәттә бит. Бәйрәмнәр һәм ял көннәрдә алар өчен гадәти эш көненә әйләнгән. Хезмәтләре шундый. Мөслим картлар йорты ачылганнан бирле мин Мөслим картлар йортында хезмәт итәм. Өлкән туташ вазифасында. Үз эшемә мин бирелеп эшлим һәм яратам. Өлкәннәр белән уртабарга тырышамын. Һәр вакыт ярдәм кулы сузамын. Картлар йортында эшләү гомереңне башкаларга багышлау дигән сүз. Юбилей елы сезгә бары уңышлар гына китерсен, хөрмәтле шәфкать ияләре. Киләчәк сезнең кебек игелекле кешеләр кулында. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам, исән-имин буласыз.